Рамазан үзе Иске Кулатка районы Иске Зеленай авылынан 1988 елда авыл хуҗалыгы институтын тәмамлагач, аны күрше районның Березовский совхозына эшкә җибәрәләр. Бер-ике ел эшләрмен дә туган авылыма кайтырмын дип барган идем, гомерлеккә калдым ди. Перестройка вакытында инде без башлап җибәрдек фермерский хозяйствоны. Ул булган зат 1998 елны, даже 99 елны 20 ел булды бултыр. Безнең хозяйствога Хуҗалыкта эшләүчеләрнең уртача яше дә 45-50дән артмый. Соңгы 2-3 елда кайчандыр авылдан китүчеләр дә кире кайта башлаган. Без килгән вакытта яшьләр барда гуртта эшләйде. Әлеге вакытта алар күпме кирәк кешеләр безгә күчтеләр. Зарплатларны яхшырттык, условияларны яхшырттык, урыннарны яхшырттык. Әле шуңа күрә кешеләр киткән кешеләр кире кайта башлады. Яшьләре дә, картлары да үз авылларына, үз избаларына, семьяларына кайтып җиттеләр инде монда. Кайталарда эш бармы? Кайталарда һәрберсенә эш бар. Хозяйство зур. Техниканың яңа булуы, барлык аграр таләпләрне үтәү һәм һава торышының яхшы булуы үзенең яхшы нәтиҗәләрен бирә. Кырдан кайткан ашлыкны вакытында урнаштырып кына бар. Гектарыннан 45-50 центнер уңыш чыга. Бүгенге көнгә бездә җирләр 12,000 гектар хәтле җитә. Шул 12,000 гектар җирләребез расположен 4 авылда. Шул җирләрне без эшләп торабыз инде. Шул җирләр өстендә безне ашата, эшерә, киңәндерә, нибар эшләрне эшлибез шунда. Ульяновск өлкәсенең иң ерак ноктасында Саратов өлкәсе белән чиктә урнашкан бу авылларда башлыча узган гасыр башында күчеп килгән украиннар һәм руслар яши. Саф татар авылында туып үскән. Кеше җаена ятучы Рамазан алар белән дә тиз уртак тел таба. Заманында монда эшкә калуыма бер генә дә үкенгәнем булмады ди. Дөньяда мине торга рәттеләр үнгәчәрәк берсәк кенә. Башлаган эшне мин качанда үкенмәмен. Тем более инде күчеп килгән төшкә тырышам торга яхшы. Кешеләр белән бергәләп торга, эшне яратып эшләргә, дөньяда тырышып торга. Рамазан Казанда Бөтендөнья татар конгрессы уздыра торган Бөтен Россия авыл эшмәкәрләре форумында ел сайын катнаша. Чөнки анда бару, авылларда эшне оештыру, һәр төрле эшкәртү цехларын булдыру, башка төбәкләрдә эшләүчеләр белән танышу, аралашу буенча да зур тәҗрибә мәйданчыгы.